Дилә, сәлам. Син кая булай ашыгасың? Сәлам Инесса. Әлбәттә, мин үзең яраткан мәктәбебезгә белем алырга ашыгам. Шәп. Син беләсеңме, безнең бүген мәктәпкә телевидение килгән бит. Бу шундый әйбәт яңалык. Әйдәгез, рәхим итегез. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда Сабады укулары һәм Мәктәп ТВ тапшыруы. Бүген сез безнең белән бергәләп Байкиев Кавый Сәлим улы исемендәге Икшермә кадет интернат мәктәбе буйлап сәяхәт итәрсез. Мәктәп тормышы һәм аның эшчәнлеге белән танышырсыз. Әйе, һәр көнне ашкыны барыдай мәктәбебез, анда безгә белем һәм тәрбия бирергә әзер булган укытучы абый, апаларыбыз булу белән бәхетлебез. Чөнки кеше гомеренең иң матур еллары, онытылмас мизгелләре мәктәп белән бәйләнгән. Мәктәбебез Иске Икшермә авылында 1933 елда төзелеп белем һәм тәрбия бирү юнәлешендә уңышлы эшли башлый. Һәм 2013 елда Икшермә кадет мәктәбенә үзгәртелә. Үзенең бай тарихы, бөек шәхесләре, зур җиңүләре белән бөтен илебезгә данлыклы ул мәктәп, Икшермә мәктәбе. Дилә, синең уйлап караганың бармы? Шу зур мәктәпне җитәкләргә, һәр килеп чыккан сорауга җавап табырга авыр микән? Әлбәттә, Илнар, минемчә, бу бик авыр. Дилә, әйдә без моны шушы авыр вазифаны тиешенчә алып баручы директорыбыз Хидиятуллин Айрат Нурфаяз улының үзеннән сорыйбыз. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Икшермә кадет интернат мәктәбе белән мин инде 5нче елымны җитәкчелек итәм һәм шушы вазифамны тиешенчә үтәп баруга мин бик горурланам. Хәзерге вакытта мәктәбебез бик зур, чиста, техник яктан бар мөмкинлекләрдә булдырылган белем йорты. Әле узган елда гына менә 43 миллион сумлык капиталь ремонт булып узды. Мөмкинлектән файдаланып, барлык җитәкчеләребезгә, республикабыз рәисе Рөстәм Нургалиевичка, Саба районы башлыгы Рәис Нургалиевичка, барлык хезмәткәрләр, укучылар, әти-әниләр исеменнән зур рәхмәтебезне белдерәбез. Бүген көндә мәктәбебездә республиканың 8 районыннан, Казаннан, күрше Киров өлкәсеннән, Башкортстан республикасыннан килеп 200 укучы белем һәм тәрбия ала. Алар көнгә 5 мәртәбә бушлай туктаналар, бушлай кием белән тәэмин ителәләр. Читтән килеп укучылар өчен барлык уңайлыклары булган интернатта бүген 93 укучы, 2-3 кешелек бүлмәләрдә яшиләр. Дәрес әзерләү, спорт залына чыгып физик күнегүләр белән шөгыльләнү, баш киемнәрен тәртипләү, кичке сафхауда йөреп керү, душта юыну, барысы да укучыларның уңайлы ялы өчен булдырылган. Чит районнардан килеп укучыларны һәр атнада шимбә көнне тәрбиячеләр автобуслар белән 4 юнәлештә Теләче, Саба, Шәмәрдән, Күкмарага озата баралар һәм дүшәмбе көнне каршы алалар. Транспорт чыгымнарын мәктәп күтәрә һәм инде иң зур өлешебез дип әйтәсем килә. Безнең 11нче сыйныфны тамамлаганда укучыларыбыз түләүсез укып, машина йөртү һәм тракторист, машинист таныклыклары алып чыгалар. Шулай ук менә безнең укучыларыбыз олимпиадаларда бик яхшы чыгыш ясыйлар. Менә 4 ел элек безнең республикада бер балабыз чыгыш ясаса, быел инде Саба районы данын ятлап, безнең мәктәбебезнең данын яклап, 11 укучыбыз республикада уңышлы чыгыш ясап кайтты. Абиттан соң башка мәктәпләрдән айырмалы буларак безнең балаларыбыз хәрби юнәлештә белем алалар. Алар инде үзләренең осталыкларын арттыралар. Строевой подготовка, автоматлардан ату, пистолет сүтеп җыю, автомат сүтеп җыю кебек төрле хәрби направлениедә үсеш алалар. Шушы абиттан соң булган өлешебездә безнең бик зур кружокларыбыз, дәрестән чаралар үткәрелә. Аларның нәтиҗәсе булып, безнең укучыларыбыз инде республикада үткән барлык ярышларда да җиңүчеләр һәм призерлар булып кайталар. Быелгы уку елыбыз ахырына якынлашып килә. Мин шушы уку елын уңышлы тамамладык дип саныйм. Шушы барлык булган нәтиҗәләребез өчен барлык укытучыларга, тәрбиячеләргә, укучыларга һәм әлбәттә инде укучыларның әти-әниләренә зур рәхмәтемне белдерәм.
мы с тобой, ты да я да мы с тобой. Здорово, когда на свете есть друзья. Если б жили все в одиночку, то уже давно на кусочки развалилась бы, наверное, земля. Если б жили все в одиночку, то уже давно на кусочки развалилась бы, наверное, земля. Ты да я да мы с тобой, ты да я да мы с тобой. Землю обогнем, потом махнем на Марс. Может, у оранжевой речки там уже грустят человечки от того, что слишком долго нет у нас. Может, у оранжевой речки там уже грустят человечки от того, что слишком долго нет у нас. Ты да я да мы с тобой, ты да я да мы с тобой. Нас не звучит ничто и никогда. Даже если мы расстаемся, дружба все равно остается. Дружба остается с нами навсегда. Даже если мы расстаемся, дружба все равно остается. Дружба остается с нами навсегда. Жер йөзендә иң матур теләкләрне сорасалар, багышларга кемгә диеп, үзеннән бик күп йөрәкләрне әсир иткән укытучыга дигәр идем башым иеп. Дилә, син бит нәкъ безнең укытучыларыбыз турында сөйләдең. Чыннан да, балаларга ныклы белем һәм тәрбия бирүдә бөтен көчләрен куйган алдынгы укытучылар гына эшли безнең мәктәптә. Әйдә укытучыларыбызның эшчәнлеге, аларның уңышлары белән телевизор караучыларны таныштырып китик әле. Аның өчен безгә сүзне укыту эшләре буенча директор урынбасары Сагидинова Рәсимә Наил кызына бирергә кирәк. Безнең мәктәптә 25 укытучы 200 укучыга белем бирә. Безнең бар укытучылар да югары белемле, алар даими курсларда үзләренең белемнәрен яңартып торалар. Укытучыларыбыз традицион методикаларга нигезләнеп, яңа методикаларны кулланып, дәресләрен яхшы иттереп, уңышлы иттереп уздыралар. Безнең һәрбер кабинетта интерактив такта, мультимедия проекторлар, ноутбуклар, компьютерлар бар. Безнең укытучыларыбыз фәнни конференцияларда катнашалар. Шулай ук укучылар белән бик күп олимпиадаларда уңышларыбыз бар безнең. Быелгы уку елында безнең 4 беренче урыныбыз бар муниципаль этапта, 1 икенче урын, 3 өченче урыныбыз бар. Республика этабында татар теленнән 9-нчы сыйныф укучысы Саломова Амирәнең 1нче урыны, Фархулина Язилә 10-нчы сыйныф укучысы призер, 7-нче сыйныф укучысы Загидуллина Сөмбелә физик тәрбия фәненнән призлы урын яулады бу уку елында. Шулай кадет мәктәпләре арасында үткән олимпиадада безнең Закирова Идея рус теленнән 1нче урын алды, Ахметхан Филнар физика фәненнән 1нче урын алды. Мухамедзянова Зәлия 7-нче сыйныф укучысы рус теленнән һәм математикадан призлы урыннар яулады. Фархулина Язилә җәмгыять белеменнән һәм рус теленнән шулай ук призлы урыннар яулап алды. Укытучыларыбыз профессиональ конкурсларда, укучылар белән фәнни-гамәли конференцияларда, төрле конкурсларда катнашып, зур гына күп кенә урыннарыбыз, уңышларыбыз бар. Фәһима Нур яхшы бел, татарча да яхшы бел, урысча да яхшы бел. Икесе дә безнең өчен иң кирәкле затлы тел. Бу телдә рух байлыгы һәм йөрәк кайнарлыгы. Җырлаган ди бу телдән Сикле Тукаймыңмын. Татарчасы туган тел, безгә газиз булган тел. Атаң, анаң, әби, бабаң сине сөя торган тел кешеләрне дус итә, бер-берсенә беркетә. Бел балам син рус телең һәм онытма үз телең. Мәктәп тормышында белем бирү белән беррәттән тәрбия, балаларны олы тормышка әзерләү максатыннан зур эш алып барыла. Һәм безгә бу хакта тәрбия эшләре буенча директор урынбасары Гатауллина Миләүшә Мөҗип кызы сөйләр.
Бүгінгі күндә безнең алда торган мөһим бурычларның берсе тормышка әзер булган, үз ватанына чын күңелдән бирелгән кеше, гражданин һәм патриот тәрбияләү. Җәмгыять ничек кенә үзгәрмәсен, кеше яхшы белән начарны, ак белән караны, бөеклек белән түбәнлекне аерырга, үз иленең гражданины, патриоты булып үсәргә тиеш. Чөнки бәхетле тормышны үз илебездә үзебезгә төзергә туры киләчәк. Мәктәбебездә яшьләргә патриотик тәрбия бирү буенча нәтиҗәле эш оештыру, аларны кораллы көчләрдә хезмәткә әзерләү өчен кирәкле шартлар тудырылган. Хәзерге вакытта мәктәбебезнең укыту матди базасы түбәндәге төп элементларны үз эченә ала. Тормыш куркынычсызлыгы нигезләре кабинеты, спорт залы һәм спорт мәйданы, хоккей мәйданчыгы, автодром, каршылыклар полосасы элементлары, строй плацлары, ату өчен тирдә шөгыльләнүләр. Бу укучыларны хәрби хезмәткә югары сыйфатлы кадрлар әзерләү мөмкинлеге бирә. Шулай ук кадетлар тактика, стратегия, строевая, ату, авиамодельләштерү, самолет авиатренажер, хәрби физик әзерлек төрләре буенча өстәмә белем алалар. Махсус хәрби операциядә катнашучы егетләребезнең, абыйларыбызның батырлыгы безнең өчен үрнәк. Без геройларыбызның тормыш юлын өйрәнәбез, әти-әниләре белән аралашып торабыз. Ялга кайткан вакытларында аларны очрашуларга чакырабыз. Хәрби бурычларны үтәүче якташларыбыз өчен гуманитар ярдәм җыюда, дустыма китап, окоп шәме, солдатка хат һәм башка патриотик акцияларда бик теләп катнашып киләбез. Якташларыбызның рәхмәтен ишетү үзе бер рәхәт. Ел дәвамында гражданлык патриотик тәрбия максатларында батырлык дәресләре үткәрелә. Бөек ватан сугышында һәм кайнар нокталарда катнашучылар хөрмәтенә куелган һәйкәлләрне, каберлекләрне карау буенча шефлык эше алып барыла. Ай сайын мәктәп күләмендә хәрби юнәлештә спорт ярышлары үтә. Анда кадетлар чаңгыда шу, аркан тартышу, автомат җыю һәм сүтү, пневматик винтовкадан ату, граната ыргыту буенча ярышлар, даими рәвештә стройда йөрү һәм җыр бәйгеләре үткәрелә. Эшебезнең нәтиҗәсе булып спорт һәм хәрби юнәлештәге республика күләм ярышларда Победа, Республика ветераннар союзы кубогы, Вперед юнармейцы, Зарница бәйгеләрендә зур җиңүләребез булып тора. Шулай ук узган елда республика һәм бөтен Россия күләмендә ярышларда мәктәбебез укучылары 23 призлы урын яуладылар. 2 ел рәттән бездә кадет мәктәпләре арасында республика күләм алга исемле хәрби спорт уеннары уздырыла. Быелгы уеннарда да безнең мәктәп командалары иң яхшы нәтиҗәләргә ирештеләр. Әле күптән түгел генә безнең мәктәбебез базасында Ажаган 2.0 дип исемләнгән бөтен Россия хәрби спорт чарасының зона этабы үтте. Әлеге ярышта Саба, Теләче, Мамадыш, Питрәч, Лаеш, Балык бистәсе, Кукмара командалары көч сынаштылар. Мондый зур Ажаган уеннары безнең районда әле беренче тапкыр уздырыла һәм аның оештыручыларының берсе алдынгылар хәрәкәте булып тора. Нәтиҗәләр буенча Саба районы данын яклауга зур көчләрен куйган Икшермә кадет интернат укучылары беренче урынны яуладылар. Аларга алдагы этапларда зур уңышлар теләп калабыз. Как было в России с далеких времен, чем выше давление, тем крепче бетон. И если опасность ржавей грозит, становится Родина как монолит. Годные победы сегодня как сталь, опять закаляется Родины сталь. Россия, Россия, в этом слове огонь и сила, в этом слове победы пламя, поднимаем России знамя. Россия, Россия, в этом слове огонь и сила, в этом слове победы пламя, поднимаем России знамя. Пусть время нас бурным потоком несет, за нами Россия, за нами народ. Традиции святые и 1000 лет, продолжится летопись наших побед. А если врагов налетит воронье, их снова Отечество встретит мое. Россия, Россия, в этом слове огонь и сила, в этом слове победы пламя, поднимаем России знамя. Россия, Россия, в этом слове
поднимаем России знамя. В этом слове источник силы. Повторяем вперед, Россия, Россия, Россия. В этом слове огонь и сила. В этом слове победы пламя. Поднимаем России знамя. Россия, Россия. В этом слове огонь и сила. В этом слове победы пламя. Поднимаем России знамя. Тормышыбызга яңа юнәлеш алдынгылар хәрәкәте килеп керде. Бу хәрәкәт әле бик яңа, эшчәнлегенә елдан артык кына. Әлеге юнәлеш 2022 елның 18 декабрендә Россия президенты Владимир Владимирович Путин тәкъдиме белән яшүсмерләрне тәрбияләү, аларның ялын оештыру һәм дөньяга карашын формалаштыру максатларында булдырылды. Элеккеге октябрятлар, пионерлар, комсомоллар берләшмәләренә тупланган укучы яшьләр бүген шушы исем астында төркем булып актив тормыш белән яшиләр. Безнең мәктәптә дә алдынгылар хәрәкәте бик яхшы эшләп килә. Укучыларыбызның идеялары бихисап күп, энергиялары ташып тора. Алар төрле акцияларда, конкурсларда бик теләп катнашалар. Үзләре дә бу эшләрне оештырып йөриләр. Әйдәгез үзләре белән дә танышып үтик әле. Всем привет! Мы первичное отделение Шуминской детской школы. Я в движении. Мы в движении. Мы в движении. Всегда в движении. Мәктәбездә мөһим рольне актлар залы үтәй. Балалар һәм укытучылар һәрдаим шушы матур бинада концертлар һәм чаралар үткәрәләр. Ишетәсеңме, анда инде чара уза, әйдә бездә карыйк әле. Хөрмәтле килгән кунакларыбыз, үзебезнең мәктәп, гаилә, бер тормыш дип исемләнгән кичәбезне дәвам итәбез. Һәм киләсе сораубыз булай яңгырый. Сезнең фикерегезчә, укытучы һөнәре буыннан-буынга тапшырылырга тиешме? Бу хакта без мәктәптә бик күп еллар эшләгән, хәзерге вакытта лаеклы ялда булган ветеран укытучылар Галиев Илдус Усманович һәм Нурия Хасановналар гаиләсенә бирәсебез килә. Укытучы һөнәре бик хөрмәтле профессияләрнең берсе. Элек-электән үк бу һөнәргә мәктәпкә шуннан балалар күп тартыла. Мин шундый мисал китеререм. Минем укытучым, өлкән укытучы хәзер инде аңар 90-ның теге ягы, Фәрит ай белән Хаҗи апалар укытты. Буларның нәселендә 3 балалары дагы укытучылар булып эшлиләр. Үзләре семьялары белән 40 елдан артык һәрберсе шушы һөнәргә бирделәр үзләренең тормышларын. Мин дә шушы һөнәргә гашык булып, үзем дә инде 40 елдан артык мәктәп системасында эшләп, тормыш иптәшем белән һәм минем дә кызым укытучылыкны сайлап, хәзерге вакытта тоже бик матур гына укытучы булып эшли. Бу һөнәр дәвам итәргә тиеш. 41 ел гомерен балаларны тәрбияләргә һәм белем бирергә багышлаган укытучы буларак, мин шулай дип әйтер идем. Укытучы профессиясе мәңгелек. Безне укыттылар, без укыттык, тәрбия бирдек. Бездән соң да укыту һәм тәрбия эше дәвам итәргә тиеш. Чөнки җәмгыять үсә һәм тәрбия бирүгә, белем бирүгә мохтаҗлык кичерә. Укытучы профессиясе мәңгелек. Бик зур рәхмәт сезгә. Укытучылар турында бик матур җырлар, шигырьләр иҗат ителгән. Бер җырда киләсе юллар яңгырый. Сез иң үрнәк кеше икәнсез. Миләүшә Ибрагимовна, Илдар Абрарович, бу соравыбызны сезгә яңгыратасыбыз килә. Сез бик күп еллар шушы мәктәптә балаларга ныклы тәрбия бирәсез. Сезнең фикерегезчә, үрнәк укытучы булыр өчен нинди сыйфатларга ия булырга кирәк? Иң беренче укытучы белемне бара тиеш. Икенче, шушы белемен ул балаларга бирергә тиеш. Өченчесе, ул балаларга үрнәк бара тиеш. Һәм балаларны яратырга тиеш. Минем уйлавымча, үрнәк укытучы ул. Максатчан, сабыр, таләпчән, үз эшенең остасы, заманга аваздаш, балаларны эшен яратучы, иҗади, сәләтле һәм гомумән күркәм сыйфатларга ия булган универсаль шәхес. Ә без дәвам итәбез. Сәламәт тәндә сәламәт акыл дигән татар халкы.
ә математика акылны тәртипкә китерә, диеп язып калдырган бөек галимебез Ломоносов. Чыннан да, бу фикер белән килешмичә калып булмый. Безнең кичәгә бүген нәкъ шундый уникаль Тимерхановлар гаиләсе килде. Аяз Азатович яшь, тырыш, максатчан физик тәрбия укытучысы. Ләйсән Фирдаусовна көчле, тырыш, яңа алымнар гына кулланып эшләүче математика һәм информатика укытучысы. Сезгә бик матур соравыбыз бар. Укытучы һөнәрен сайлаганыгызга үкенмисезме? Мәктәп ул үзе бер тормыш. Мәктәптә көндә кызыклы вакыйгалар булып тора һәм біз алар эчендә кайныйбыз. Мин үз профессиямны сайлаган өчен бер дә үкенмим. Чөнки миңа балалар белән эшләү, алар белән аралашу, аларны укыту бик тә ошый. Үз эшемне яратып башкарам. Мин үземнең эшемне бик яратып башкарам. Укытудан тыш, мин бадминтон, мини-футбол, хоккей түгәрәкләр алып барам. Аз гына вакыт эшләсәм дә, ирешкән уңышларым байтак. Һәм киләчәктә дә эшемне шушы юнәлештә дәвам итәргә уйлыйм. Киләсе соравыбыз мәктәпкә үзләренең бөтен вакытларын багышлаган, кайтып кермичә эшләүче иң тырыш Хасановлар гаиләсенә бирәсебез килә. Илнат Илшатович бүгенге көндә алтын куллы технология фәне укытучысы, ә Алина Витальевна яшь, тырыш, максатчан, яңа идеяларга бай башлангыч сыйныф укытучысы. Сезгә киләсе соравыбызны яңгыратасыбыз килә. Мәктәптән башка үзегезнең тормышыгызны күз алдына китерә алыр идегезме? Мәктәптә эшли башлаганчы миңа күп төрле тармакларда эшләргә туры килде. Ләкин инде менә мәктәптә эшли башлау белән монда бөтенләй икенче төрле атмосфера икәнлеген аңладым. Һәм шушы мәктәптәге тормыш миңа мәктәптән башка бөтенләй яши алмавымны исбатлады. Мин инде шушы мәктәптә 2014 елдан бeri эшлим. Мин технология укытучысы һәм өстәмә белем бирү педагогы. Мәктәптә өстәкуллар, авиамоделирование, гольф кружоклары алып барам. Республика күләм, район күләм ярышларда катнашабыз һәм бик күп кенә приз урыннар яулыйбыз. Укучыларымда үз фәнемә карата мәхәббәт яулый алдым. Шуңа күрә эшемнең нәтиҗәсе дә күзгә күренә. Әлеге һөнәрне сайлавыма бер дә үкенмим. Үземнең тормышымны инде мәктәптән башка күз алдына да китерә алмыйм. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең тапшырыбыз ахырына якынлашты. Сезгә саулык, сәламәтлек, күңел тынычлыгы, шатлыклы көннәр телибез. Илебез тыныч, күкләребез аяз булсын. Барыбызга да күңелле каникуллар. Сау булыгыз!